Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Пилотсыз системалар гаскәренә җыю бара, анда кемнәр хезмәт итә ала? Батырлыклары өчен рәхмәт белдерделәр. Махсус хәрби операция ветераннары котлаулар кабул итә. Хәлак булган солдатларны искә алдылар. Аларның гаиләләренә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Хәрбиләргә ярдәм. Волонтерлар егетләр өчен шүрәле тибындагы костюмнар әзерли башладылар. Милләт сагында торучылар. Безнең Түбән Кама крәшеннәрнең фольклорын өйрәнәләр. Җиз кыңгырау крәшен яшьләр ансамбле республика фестиваленнән җиңү белән кайтты. Телефоннарда, планшетларда яхшы эшли белүче гражданнарны пилотсыз системалар гаскәрендә хезмәт итәргә чакыралар. Мондай күнекмәләре булган егетләргә җиңелрәк булачак. Хәзер яңа юнәлеш буенча җыю бара. Ир-егетләр 2 айлык әзерлек узачак. Контрактта сынау вакыты да билгеләнгән. Төп шарт башка частьләргә күчермичә пилотсыз системалар гаскәрендә генә хезмәт итү дип хәбәр иттеләр хәрби комиссариатта. Түбән Кама студенты бүген хәрби комиссариатка контракт төзергә дип килә. Килешүне 1 елга имзалау һәм армия хезмәте урынына шунда бару мөмкинлеге булганга пилотсыз системалар гаскәрләрен сайлаган. Бу яңа юнәлеш. Анда уку зур тәҗрибә булыр дип уйлыйм ди Түбән Камала. Хәрби хезмәт үтмәгән егетләребездә, армиядә булмаган егетләребездә аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр. Хәзер яңа гаскәрләргә җыю бара. Компьютер уеннары белән кызыксынучы кандидатларга аерым өстенлек биреләчәк. Ир-егетләр өчен 2 айлык әзерлек каралган. Контрактта сынау вакыты да билгеләнгән. Төп шарт башка частьларга күчермичә пилотсыз системалар гаскәрендә генә хезмәт итү дип хәбәр итәләр комиссариатта. Вакыт үткәчтән кирдән кайта алалар туган җирләренә, хезмәт биткәчтән аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. Әлеге тәкъдим белән кызыксынучылар өчен республикада 117 номерлы кайнар линия эшли. Татарстанда контракт төзегән хәрбиләргә 2 миллион 900 мең сум күләмендә акча түләү каралган. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Жаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама загсында махсус хәрби операция зонасында хәлак булган солдатларның гаиләләренә дәүләт бүләкләре тапшыру тантанасы узды. Батырлык орденнары һәм күкрәк медальләре 28 егетнең туганнарына бирелде. Моңа кадәр тагын 25 гаилә бүләк алды. Радмир Билеев батыр уллар үстергән ата-аналарга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Изге теләкләргә шәһәр һәм район комиссары Газинур Сидиков та кушылды. Тантана ватанны саклаучылар көне алдыннан узды. Һәм хәлак булган геройлар истәлегенә 1 минут тынлык белән тәмамланды. Түбән Камада махсус хәрби операция ветераннарын ватанны саклаучылар көне белән кутладылар. Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Шакиров, Иван Йосипов та кунакта булды. Ират разведка ротасында бүлек командиры булып хезмәт иткән, җитди яралану алган. 2024 елда демобилизацияләнгән. Ринат Шакиров солдатка һәм аның әнисенә Түбән Кама мэры Радмир Билеев исеменнән рәхмәтен белдерде. Тәбрикләү сүзләренә шулай ук яшь армиячеләр, ветераннар советы вәкилләре, йорт буенча өлкәннәр, җирле территориаль үз идарә рәисләре дә кушылды. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары яңа һөнәр үзләштерделәр. Егетләребезне дошманнан саклау максатыннан маскировка костюмнары үрә башладылар. Аны Леши дип атыйлар. Эскизларны 25-нче гимназияның рәсем укытучысы әзерләгән. Ул саклагыч киемнәр ясау буенча кулланмада төзегән. Аның әйтүенчә, бу төр костюмнарга алгы сызыкта ихтыяҗ зур. Мондый киемнән солдатлар өстен күренми. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077.
Жиз қыңғырау Кірешін яшлер ансамблін зур жеңуі білен құтлайбыз. Туым Жындызы Республика фестивалінен Түбянкама коллективі 5 диплом білен қойтты. Гран-при да бізнікілер есебінде. Ансамбль 5 ел үлік ұйыша, онда мәктеп оқушылары ери. Яшлер білен бізнің тішіру түркімі аралашып қайтты. Таныш булыгыз Жиз қыңғырау яшьләр ансамблі солистлары. Шығышлары моңлы да, сағышлы да көңілләрне җилкендерерлектә. Керәшен җырларын артистлар бар нечкәлекләре белән башкаралар. Сәләтләрен Туым Жындызы Республика фестивалендә дә югары бәялиләр. Алар безнең Түбәнкама керәшеннәрнең фольклорын өйрәнәләр. Әби бабалардан калган гырыф гадәтләрне, әби бабалардан калган җырларны өйрәнәләр. Бу иң мөһиме безнең вакытта. Хәзерге яшьләр үз тамырларын онытмыйлар. Буыннар чылбыры дәвам итә. Жиз қыңғырау ансамблі моның ачык дәлиле. Валерия Васильевна коллективка әбисе алып килгән. Аннары сеңел энеләре дә кушылган. Туым Йолдызы фестивалендә яр җырчы иң яхшы солистка исеменә лаек була. Туым Жындызы Республика фестивалендән Түбәнкама коллективы 5 диплом белән кайта. Жюри әгъзалары ансамбль җитәкчесе эшендә югары бәялиләр. Гран-при шулай ук безнекеләр исәбендә. Гаҗәптә түгел, киемнәре гади сәхнә костюмнары гына түгел, әбиләреннән калган чын хәзинә. Керәшен мәдәнияте, фольклоры белән кызыксынучы яшьләрне Жиз қыңғырау ансамбленә чакырып калалар. Гөлия Нигъмәтуллина, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Иртәгә Рамазан айының 3-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 21 февральдә шимбә көне кояш 6 сәгать 44 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 41 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 16 сәгать 55 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз, кылган дугаларыбыз кабул булсын. Алда безне 3 көнлек ял көтә, кадерле ир-егетләр. Интермедиа холдингы исеменнән сезне якынлашып килүче бәйрәм Ватанны саклаучылар көне белән котлыйбыз. Сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете һәм уңышлар телибез. Исегезгә төшәм, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, яларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.